Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ике тәгәрмәчле дус, мотоциклчылар имин хәрәкәт культурасын үстерә. Юл үшін ясалмаған бұл әйбір. Бұл мотоциклда юк ни поворотник, ни стоп-сигнал, ни звуковой сигнал. Жиңүү хакына. Әлмәт театрынан яңа премьера. Бұл менің бірінші постановка. Профессиональ сәхнәдә артистлар белән. Гасырлар аша зирәклек. Әлмәт үзәк мәчет бинасында Риза Фәхреддин укулары үтте. Бұл біздің ішіміздің түп негіз китапларының бірсі болып тұра. Һава торышы жылыну сәбәпле хәзер юлда самокатта йөрүчеләрне еш очратырга мөмкин. Ләкин ике тәгәрмәчле транспортта менеп басу бер хәл. Транспортны йөртүче юл хәрәкәте кагыйдәләрен беләме икән? Бу турыда уйлаучылар аз. Апрель аенда гына инде Әлмәт юлларында ике юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. У нас два наезда. Один наезд произошел на проспекте Тукая, когда ученик... Безнең ике авария булды. Берсе Тукай проспектында 3нче сыйныф укучысы мәктәптән кайтканда самокатта Ишегалды территориясе буенча юлны кичкәндә машинасына керә. Нәтиҗәдә ул төрле тән җәрәхәтләре ала. Икенче юл транспорт хәрәкәте җәяүлеләр кичүендә администрация янында булды. Машина йөртүче светофорның тыелган сигналына узып 16 яшьлек самокат йөртүче баланы бәрдерә. Бәрелеш нәтиҗәсендә бала хастаханәгә озатыла. Запрещающий сигнал светофора совершил наезд на 16-летнего самокатчика. В результате наезда также 16-летний самокатчик получил телесные повреждения, был госпитализирован в Альметьевскую межмуниципальную больницу. Дәүләт автоинспекциясе искәртү үтә. Самокатта бары тик бер генә кеше хәрәкәт итә ала. Машина юлын кичкәндә җәяүлеләр бер рәттән транспорт йөртүче самокаттан төшеп җәяүләп узу каралган. Җәяүлеләр юлларында анда тыю билгеләре булмаган очракта гына йөрергә мөмкин. Юл буйлап хәрәкәт итү өчен транспортның тормоз, тавыш сигналы, алгы фарасы һәм ортагы кызыл фонарьләре эшләргә тиеш. Самокат йөртүченең үзенә килгәндә, аның янында саклагы җайланмалар булырга тиеш. Шлем, түзлек, шулай ук яктылык кайтаручы элементлар. Балалар катнашындагы мототранспорт белән юл транспорт хәрәкәте 2024 елда Татарстан Республикасында проблемага әйләнә. Узган елда мотоцикл, мопед һәм аларга тиңләштерелгән транспорт чаралары катнашында 200 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 22 кеше һәлак булган, 406-сы яраланган. Шулардан мототранспорт йөртүче балалар катнашында 23 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 3 бала һәлак була, 21 яралана. Безнең районда балалар мототранспортта юл транспорт хәрәкәте теркәлми. Бала өчен мототехника сатып алырга җыенганда, аларның куркынычсызлыгы өчен җаваплылык әти-әниләрдә икәнен истә тотыгыз. Юлда үкереп үтеп киткән мотоцикллар гадәттә үтеп баручыларда каршылыклы хисләр уята. Ике тәгәрмәчле транспорт бер яктан куәте һәм матурлыгы белән сыкландырса, икенче яктан мотоциклчылар юлда тизлекне арттырып йөргәндә төзәтеп булмаслык хәл килеп чыкмасын дигән курку туа. Әлмәт мотоциклчылары имин хәрәкәт культурасын үстерү яклы. Әлеге максат белән сезон башланганда Адреналин клубы катнашучылары актуаль темалар һәм агымдагы елга планнар турында фикер алышырга җыелды. Катнашучылар үз тәҗрибәләрендә куркынычсызлык һәм экологияны саклау кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеге турында сөйләде. Бу егетләр өчен ирек, хөрмәт һәм дуслык төшенчәләре зур әһәмияткә ия. Алар һава торышына һәм сезонга карамастан мотоциклчы тормышы белән яши. Шуңа күрә алар өчен Әлмәт районында мотоциклда йөрүне камилләштерү һәм мотоциклчыларның йөрү культурасын күтәрү мөһим. Скутер, мопед, питбайк һәм мотоцикллар. Бүген теләүчеләр өчен шактый зур сайлау мөмкинлеге бар. Һәм сатып алу алдыннан спорт инвентаре белән трассалар өчен билгеләнгән техника арасындагы аерманы аңларга кирәк. Мисал өчен гомуми файдалану юлларында питбайкларда йөрергә ярамый. Бұл мотоциклларда, кырларда, тауларда йөрергә ярый. Юлларда йөрергә ярамый.
Юл үшін ясалмаған бұл әйбір. Бұл мотоциклда юк ни поворотник, ни стоп-сигнал, ни звуковой сигнал. Менә юлда барасың де, машинаға күсәт алмайсың, қоя бұрылырға, қоя кеткенні. Сен создаешь помехи другим участникам дороги. На этом мотоцикле нельзя ездить. Ике тәгәрмәчле транспортта кагыйдәләр буенча йөрү аеруча мөһим. Алар автомобильчеләрдән аермалы буларак турыдан-туры юл өслеге белән тәэсир итешә. Кайда йөрүгә карамый, һәрвакыт саклагыч экипировканы кулланырга кирәк. Бу модага иярү генә түгел, беренче чиратта иминлек шарты. Экипировка берничә тапкыр гомерләребезне коткарды ди тәҗрибәле мотоциклчылар. Минималь набор, махсус аяк киеме, мотошорты, тезлекләр, тәнне һәм күкрәкне саклаучы ташбака, шлем, күзлек һәм перчаткалар. Бүген Әлмәт районында бу спорт төре белән 500дән артык кеше шөгыльләнә. Адреналин клубына база күнекмәләре булган кешеләрне генә алалар. Трамплин мотопрокаты үзәгендә мотоцикл йөртү нигезләренә өйрәнергә мөмкин. Алар бушлай семинар һәм остаханәләр уздыра. Нужно получить эти базовые навыки, даже Беренче чиратта база күнекмәләрен алырга кирәк. Хәтта вак моториканы да яхшырту мөһим. Чөнки биредә куллар, бармаклар эшли торган мөһим хәрәкәтләр күп. Алар вак моторикага бәйле. Гәүдә торышы да роль уйный. База күнекмәләрен үзләштерү өчен тренер җитәкчелегендә элементларны кабатларга кирәк. Ул читтән кайда хаталар бар икәнен дә күрә. Мотоциклда үзеңне ничек дөрес тотарга икәнлеген дә аңлата. стороны, кто подсказывает, как правильно вести себя на мотоцикле. Адреналин мотоклуб вәкилләре Татнефть компаниясе һәм шәһәр администрациясе белән берлектә экологияны саклауга ярдәм итәчәк регламентлау документлары әзерләгәннәр. Хәзер экологияны саклауга актив рәвештә мотохәвәскәрләр дә кушылачак. Все, что связано с нашим спортом. Безнең спорт экологиягә йогынты ясый. Әлеге документ нигезендә районыбызда мотоциклда экстремаль йөрү урыннарын билгеләү планлаштырыла. Мәсәлән, безнең шәһәрнең үзәк локацияләренә чыга торган барлык тауларда йөрү катгый тыела. У нас выходит на центральные, так скажем, локации нашего города. Мы нанесем на карту, они будут под запретом. Мотоциклларда актив йөрү аркасында районның кайбер туфрак өслекләре бозыла. Тернәкләндерү максатыннан клуб вәкилләре май аенда агачлар утыртырга планлаштыра. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөек Ватан сугышында җиңүгә китергән тарихи вакыйгалар белән таныштыруны дәвам итәбез. 1945 елның 18 апреле, сугышның 1397 көне. Бу көнне 1 Украина фронты гаскәрләре киң фронтта Шпрей елгасын кичә. 4 Украина фронты гаскәрләре Ратибор шәһәреннән көньяк-көнбатыштарак һәм көньяктарак һөҗүм сугышлары алып бара. Бу көнне Кызыл байраклы Балтик флоты авиациясе Данциг култыгы һәм Пиллау районында дошманның 9 транспортын һәм хәрби крабын батыра һәм зарарлый. Пиллауга якынлашканда батырлаганнар арасында Драхы өйрәнү артиллерия крабы да була. 1945 елның 18 апрелендә безнең гаскәрләр дошманнарның 96 танкын һәм үзйөрешле орудиясын, 115 самолетын юк итә. Союзниклар немецларның 21 дивизиясын юк итә һәм Магдебург һәм Дюссельдорф шәһәрләрен алалар. Шуннан соң Комалышта калган герман гаскәрләре бу 325 мең кеше һәм 30 генерал бирелә. Бу исә бөтен көнбатыш фронтының фактик таркалуына китерә. Әлмәт Татар дәүләт театры тамашачыларга бәйрәм белән герой исемле программасын тәкъдим итте. Ул бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Илебездә бөек ватан сугышы кермәгән бер генә гаиләдә калмагандыр мөгаен, һәм һәрбер нәсел ыруның үз сугыш каһарманнары һәм шушы каһарманнар белән бәйле үз хатирәләре бар. Әлмәт театрында күтәрелгән чираттагы тема бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана, һәм аның асылында шушы хатирәләр ята. Дорогая Надежда Михайловна, от всей души поздравляю вас с 80-летием Великой Победы.
Җиңү көне 1418 көн барган кан көйгеч бәрелешләр, тылдагы авыр хезмәт һәм газаплы көтүләргә нокта куелган, кемгәдер өмет яктылыгы, күрешү шатлыклары, икенчеләренә мәңгелек сагыш һәм җирсү булып уелып калган көн. Менә инде 80 ел ул көн ватанпәрвәрлек һәм батырлык символы булып буыннан буынга тапшырылып килә. Батырларның йөзләре җуелса да, исемнәре әле якыннарының хәтерләрендә саклана. Ну, еще один год прошел. Видел бы ты, как они меня поздравляли, как они тебя поздравляли. Спектакль геройлары бер гаиләнең 3 буын вәкиле. Бәйрәм көнне алар бер өстәл артында гына түгел, мөһим тарихи вакыйгаларга бәйле хатирәләрдә дә берләшә. Ба, и ты что молчал-то? За успешное выполнение заданий Верховного Главнокомандования в деле разгрома немецкого фашистских войск. Ба, стой, я фоткаю. Бас, я буду в шоке, когда я им это отправлю. Эй, доченька моя, в шоке был бы твой дед, узнав, что его внучка ничего про него и не знает. Вот так. Проектка сценарийны Резида Хаирдинова язган режиссеры Илсур Хаирдинов, мөйләренә Ләйсән Заһидуллина куйган. Кеше аның турдагы хатирәләр яшәгәндә яши иделәр. Яшьли фронтта һәлак булганнар, хәбәрсез югалганнар, дошман территориясендә һәм сугыштан соң туган илендә тоткын ачысын татыганнар. Илне дергезеп аякка бастырганнар. 85 ел эчендә узган буыннар тарихы бүген дә безнең белән. Шуңа күрә театр коллективы күтәргән тема һәркемнең йөрәгенә үтеп керде. Шул исәптән җырлар ашады. Спектакль һәр тамашачының йөрәгенә үз сугыш каһарманнары турында хатирәләр кузгаткан. Әбүзәр Гайнетдинов бүген мәрхүм әтисе Тахир Мөхтитовны искә ала. Минем әти миндән 2 сугышта булган. Беренче сугышка, Финский сугышка киткән, ул водитель булган. Яхшы служить иткән, демобилизация итеп кайткач, Иләнгән дә узакта тормаган сугыш башланган. Опять иң беренче яңадан алып киткәннәр уже немецлар сугышына. И немец до конца башта ярлылар ташыганнан соң боеприпас. Бәйрәм белән герой программасы шул ук вакытта мәхәббәт һәм тынычлыкны, бердәмлек һәм ихласлыкны пропагандалый, яшь буынга тарихны, туган җирнең кадерен белергә, батырлыкка һәм ихтыярныклыгына өйрәтә. Премьерадан соң кичерешләр кайный, ташый дип әйтсәм дә була. Чөнки бу минем беренче постановка, профессиональ сәхнәдә артистлар белән. Әлбәттә, борчылдым. Үзем чыгып уйнасам күпкә шилерәк булыр иде дип уйладым. Чөнки үзең куйган эшне читтән карау авыр, икеләтә авыр тамашачы кабул итерме. Чөнки безнең төп максат бит тамашачылар, әлбәттә безнең яшь буынга тәрбия дә булсын, анда тарихи вакыйгалар да булсын, ничектер даталарында истә калдырсыннар иде, менә ул сугыш чоры геройларын белсеннәр иде дигән теләк. Ләтифә Нугманова, Вадим Тарасов, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Хәлмәт телекомпаниясе. Татнефть Хайрия фонды тарафыннан үткәрелгән чираттагы Риза Казый мирасы укулары узды. Риза Фәхреддин китаплары бүген дә үз популярлыгын югалтмый. Халык галимнең эшләре белән кызыксына, укый һәм тормышта куллана. Чираттагы Риза Фәхреддин укулары Әлмәт Үзәк мәчет бинасында үтте. Бу турыда тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Риза Фәхреддин мирасында иң әһәмиятле урыннарны алып торган китапларның берсе ул әсәр китабы. Ул күп томлы тарихлы библиографик китап булып тора. Риза Фәхреддин әлеге җыентыкта халыкның галимнәре, мәдәният һәм мәгърифәт эшлеклеләренең иҗатын һәм тормышын тасвирлап язган. Әлеге очрашу да шушы темага багышланган. Риза Фәхреддиннең тарих һәм әдәбиятка биргән бер бәясен генә әйтеп китәсем килә.
Әсәр ул «Эз» дигән аңлата. Әлеге китап 1900 елдан 1908 елга кадәр 2 томда 15 өлештә басылган. Ул үз эченә 500 биография теркәлгән җыентык. Әсәр урта гасырларда гарәп-мөселман әдәбиятында киң таралган традицион жанрга карый. Шул ук вакытта автор үзен аның рамкалары белән генә чикләми һәм аңа яңа элементлар өсти. Материал хронологик, тарихи, документаль фактлар белән әйтелә. Ә биографияләрдә сәнгатьчә караш кулланыла. Аның бу хезмәтен без хөрмәт итәбез, аңардан бик күп мәгълүмат алабыз. Үзебезнең киләчәктәге һәм хәзерге фәнни хезмәтләребез өчен зур мәгълүматлар алабыз. Шуңа күрә бу безнең эшебезнең төп нигез китапларының берсе булып тора. Риза Фәхреддин укуларына гадәттә Татарстанның төрле шәһәрләреннән кунаклар җыела. Дин әһелләре, шагыйрьләр, яшьләр катнаша. Кунаклар арасында Казан Ислам университеты вәкилләре дә бар иде. Айдар Кәрибуллин әйтүенчә, күренекле шәхесләрнең биографиясын бүгенге көндә табуы җиңел түгел. Риза Фәхреддин әсәр китабында аларның барысын да тасвирлап язып калдырган ди ул. Риза Фәхреддинның әсәр китабы ул тарихи яктан, библиографик яктан шуннан да бик кыйммәтле, бик зур хезмәт. Чөнки ул беренче чиратта менә шушы ислам динендә булган библиографик өйрәнүләрнең традициясен дәвам итүче һәм дә аннан иң файдалысын алып, иң кирәклесен алып, үзенең комментарийлары белән тулыландырып, менә шушы Идел-Урал төбәгендә генә түгел, тулысынча Россия төбәгендә менә шушындый зур библиографик әсәр ясаучыларның берсе булып тора. Чарада Лоеш районыннан килгән делегация катнашты. Алар иң элек Риза Фәхреддин музейына юл тотсалар, аннары Үзәк мәчеткә чарага җыелдылар. Бик шатланып килдек һәм дә инде бу чарада безгә насыйп булган өчен бик рәхмәтлебез. Сезгә чиксез рәхмәтләр насыйп булсын. Музейларыгыз бик матур. Мин инде ышанып калам, бу соңгы очрашу булмас дип. Гомерләр булса, Аллаһның рәхмәтләре насыйп булса, иншалла тагын җыелышып килербез. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтир компаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.